Бисмилла, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля нәбина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Пәйгамбәребез, пәйгамбәребезнең догалары дигән дәресләребезне дәвам итәбез. Безнең бүген чираттагы шулай бик әһәмиятле калебебез, ягъни йөрәгебез, күңелебез белән бәйле булган догаларның берсе, бигрәк тә актуаль менә бүгенге көндә, бүгенге көндә бит инде Калебләребез, йөрәкләребез Аллаһтан ерагая бара, шулай бит, хошуклык китә, намазларыбызны да укыганда бер гимнастика, физкультура шикелле генә укыла, гамәлләрне дә кылабыз Аллаһ өчен түгел, ә ниндидер башка максатлар белән, кешенең хуплавын өмет итеп, кешедән мактау сүзен ишетәсе килеп. Менә шушы хошуксыз һәм вәгазьләр белән вәгазьләнә алмый торган авырту калебләрне дәвалар өчен безгә менә шушы доганы кылырга кирәк. Башта инде тулысынча шушы доганы укып тәрҗемә итербез, аннары һәрбер сүзен инде без аңлатып, шәрх кылып, бәян кылып китербез. Иң башта Аллаһумма инни әгъузу бика мин гыйльмин ла янфа ва мин кальбин ла яхша ва мин нәфсин ла тәшба ва мин дәгъватин ла юстәҗабу ләһа. Иң башта Аллаһ Субхана ва Тәгаләдән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм мөрәҗәгать итә. Нәрсә ди? Аллаһуммә, и Раббым, инни әгъузу бикә мин гыйльмин ла янфа. И Раббым, Сиңа, ди, сыенам, ди, ягъни саклау сорыйм, ди, файдасыз гыйлемнән, ди. Димәк, беренче өлеше нәрсә? Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, файдасыз гыйлемнән мине сакласаң иде, ерагайтсаң иде, ди. Һәм икенчесе нәрсә, ди? Вә мин кальбин ла яхша. Хушуклык булмаган калебтән, йөрәктән, ягъни калебебездә хушуклык, русча әйтсәк инде смиренность юк икән, Аллаһтан курку, шулай бит, гамәлләрне эшләгәндә теге чын күңел белән эшләү юк икән, вәгазьләр белән вәгазьләнмибез икән, ягъни хушуклык юк дигән сүз. Ягъни курыкмаучы гафил йөрәктән сакласаң иде. Һәм нәрсә? Өченче өлеше Вә мин нәфсин лә тәшбәу туймаган, һаман нәрсәдер җитмәгән нәфестән. Безнең нәфес харап итә, шулай бит? Һаман аңа нәрсәдер җитми, һаман ул нәрсә беләндер канәгать түгел, риза түгел, менә шушындый нәфестән ди. Һәм дүртенчесе нәрсә ди? Вә мин дәгъватин лә юстәҗәбу ләһә. Һәм кабул булмаучы догадан саклауны сорыйм, ди. Әгәр дә дога кылабыз, кылабыз, аңа җавап юк икән, менә шушындый догадан, Раббым, сакласаң иде. Беренче өлешендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм кылды нәрсәдән? Аллаһумма инни әгъузу бикә мин гыйльмин лә янфа. И Раббым, файдасыз гыйлемнән сакласаң иде. Файдасыз гыйлем бу дөньяда да һәм ахирәттә дә файда китерми торган, әҗер бирми торган гыйлемнәрнең берсе. Мәсәлән, файдасыз гыйлем кайбер кеше бит инде бик күп мәзәкләр белә, шулай бит, кешене көлдерә белә. Гыйлем бит, гыйлем. Беләме ул? Белә. Бик күп. Йөздән артык шулай бит. Буш. Әйе, әгәр дә тормышта булган вакыйга икән һәм шуның белән кардәшеңнең кәефен күтәрәсең икән, бу проблема юк монда. Сирәк-мирәк кенә ярый мәзәк сөйләп алырга, әмма булган хәлдә. Әгәр дә ул инде булмаган, ниндидер уйланып чыгарылган икән һәм ул теге билдән түбән мәзәк икән инде, бу хәерсез, начар сүзләр төркеменә керә. Ә кайбер кеше бит шалак илеме, шулай бит, ул өлкәдә һаман шундый теләсә нәрсә сөйли, бу файдасыз. Яки кайбер кеше, менә бүгенге көндә аферистлар күбәйде, шулай бит. Белә алдаларга. Ничек итеп оста алдаларга, эләкмичә алдаларга. Бу гыйлемме? Гыйлем. Әмма файдалы гыйлемме бу? Юк. Файдалы гына түгел, бу бик куркыныч гөнаһлы гыйлем дә. Шуңа күрә менә монда да инде файдасыз. гыйлем кермәсен дип, пәйгамбәребез үзе дә кылды һәм безгә дә кылырга инде өммәтен өйрәтте. Әле файдасыз гыйлем булырга мөмкин, әгәр дә без аны белеп тә гамәл кылмасак, аның белән инде күңелебездә, тышкы гамәлләребез дә үзгәрмәсә, шулай файдасыз гыйлем булырга мөмкин. Вроде беләсең син. Мәсәлән, ял буш сүз сөйләргә ярамый, шулай бит, шушы вәгазьне. Әмма син аны гамәлдә кулланмыйсың һәм кыямәт көнендә сиңа каршы булырга мөмкин. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйтте бит инде, хуҗҗатун ләк әү алейк. Синең гыйлемең сине я яклаячак, яки сиңа каршы булачак. Һәм күрә, кайбер вакытта белеп, аның белән гамәл кылмасаң, ул сиңа каршы булачак. Менә шушындый куркынычы да бар. Гыйлемнең файдасы була шул вакытта гына, әгәр дә без аның белән яшәсәк, тормышка ашырсак. Чөнки ул вакытта гыйлем безне яклаячак. Эй Раббым, мәсәлән, Коръәнне укыдык, ятладык һәм гамәл кылдык икән, хәдисләр белән дә шул ук хәл. Кыямәт көнендә Коръән, гыйлем әйтәчәк, Эй Раббым, ул мине укыды, өйрәнде, минем белән гамәл кылды, аны җәннәткә кертсәң иде, гафу итсәң иде, дип. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, Рабби зидни гыйльман, гыйлемемне арттырсаң иде. Әмма файдасыз гыйлемнән сакланырга кирәк, чөнки гигабайтлар память тула, шулай бит? Теләсә инде буш сүзләр белән, буш информация белән, кирәкмәгән мәгълүмат белән, җыен теге кая барган, кая ял иткән, җыен теге. Менә шушы файдасыз гыйлемнән сакласын дигән нәрсә безне шушы теләсә ни буш мәгълүматтан Аллаһ Тәгалә ерагайтсын иде. Мәсәлән, буш теләсә нинди сөйләүче кешеләрдән Аллаһ Тәгалә ерагайта. Шулай бит. Телефонга теләсә нәрсә чыкмый, кирәкле әйберен генә карыйсың да, алып куясың. Аллаһ Тәгалә саклап бара сине, теләсә нәрсәләр чыгармый, теләсә кемнәр белән очраттырмый, әллә нинди җирләргә сине йөртмәячәк. Ягъни Аллаһ Тәгалә сине очраштыра бары тик хикмәтле, гыйлемле, акыллы кешеләр белән генә. Телефонда да теләсә нәрсә чыкмаячак. Әгәр дә Аллаһтан ялварсак, файдасыз гыйлемнән. Икенче өлеше нәрсә ди? Ва мин кальбин ла яхша. Ягъни курыкмаучы, хушуксыз, гафил йөрәктән сакласаң иде. Бу инде, җәмәгать, бик тә актуаль бүгенге көндә. Менә калебләребездә чынлап та әле менә бу калеб турында тагын тирәнрәк сөйләшербез. Чөнки менә бүгенге көндә ул афәт, әлхәмдүлилләһ, намаз укучылар инде артканнан бара, күбәя. Әмма җәмәгать күбәюгә карамастан, йөрәкләребез Аллаһтан да ерагая бара. Чөнки күрәбез, кардәшләребезнең мөгамәләсендә ихласлык юк. Ниндидер бер мода шикелле, теге бөтенесе теге менә дин тота, ничектер, әлхәмдүлилләһ, дингә иреклек бирелде, шулай бит, әлхәмдүлилләһ. Кеше кызыксына башлады. Әмма карасак, шундый ниндидер тоела, кеше шул дин аша ниндидер дөньяви файда гына алмакчы була. Чөнки вак-төяк өчен генә талашалар, дошманлашалар, бүлешәләр. Ягъни йөрәктән нир хушуклык, ягъни ихласлылык сизелми. Без бит ихластан чынлап торып җәннәткә барасыбыз килсә, ни вак мәсьәләләр буенча талашып та тормас идек. Шулай бүгенге көндә менә шушы хушуксыз, гафил йөрәкләр булу сәбәпле, кардәшләр анда бер-берсе алдалыйлар, бер-берсенең намазларын тикшерәләр, бер-берсенә юк-барга бәйләнәләр, дошманлашалар. Намаз да инде ниндидер бер физкультурага әйләнеп бара. Укый ул, намазда укыдымы ул, болай йөрдеме, берни аермасы юк. Вообще хушуклык юк. Ураза керә, уразада бит максимально синдә хушуклык шундый ихласлык, эчкерсезлек булырга тиеш. Шулай бит, Аллаһны зикер итеп, уйланып, нитеп. Ә, Уразада мондый гади көннән бер нәрсә аерылмый. Ничек сөйли иде ул гайбәтен, теләсә нәрсәсен, уразада сөйли. Уразада бит тел тик торырга тиеш, шулай бит? Ә юк. Күбрәк белгән саен, күбрәк укыган саен, бүген гыйлем, гыйлем, гыйлем дип бөтенесе кычкыра, шулай бит, гыйлем алырга кирәк, гыйлем. Һәм бит ул гыйлем сине үзгәртергә тиеш, Аллаһка якынайтырга тиеш, синең нәфел уразаларың, синең кыямул ләйләрың булырга тиеш, күбрәк сәдакалар бирергә бурычлысың. Әмма күрәбез, гыйлем алган саен кеше ничектер дорфалана, алай бит, үзен әллә кемгә куя башлый, ниндидер горурлык хисләре күренә башлый, тәкәбберләнә, гадилекне югалта. Ә бу күренә безнең калебләр чирле, җәмәгать. Ихласлык юк, Аллаһ өчен юк. Намазны укыйбыз, сәламәт булыр өчен, уразаны тотабыз, диета өчен, ябыгыр өчен. Акчаны бирәбез, әҗер-савап түгел, ә ниндидер дөньяви мәслихәт өчен, баер өчен, керемне арттырыр өчен. Бөтен диндә бәйләнеп бетте нәрсә шушы дөньяви файдалар белән. Аллаһтан ерагайдык, җәмәгать. Һәм бу бик аяныч. Шуңа да Пәйгамбер саллаллаһу алейһи нәрсә ди? Ничек итеп дога кылган? Вә мин кальби ла яхша, шушы хошукланмый торган калебтән сакласаң иде ди. Һәм җәмәгать, бик күп хәдисләр килә калеб белән бәйле. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә менә Аллаһумма җәгаль фи кальби нуран, калебкә, калебемне, күңелемне нурлы кылсаң иде. Һәм бөтен безнең эшләгән гөнаһ бит инде калеб пычрана, шулай бит. Гөнаһ кылган саен каберләнәбезме, мин-минләнәбезме, ялганлыйбызмы, гайбәт сөйлибезме, килешүне бозабызмы, Безнең калебебез пычрана. Калебезгә кара кута куела. Шуңа да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Табарани җыентыгында килә торган бер хәдистә нәрсә ди? Аллаһумма нәкки кальби мин хатая кама юнакки сәүбу абьяду мин әд-дәнәс ди. Менә хак күлмәкне дә пычрактан чистарткан кебек ди, юындырган кебек, паклаган кебек ди, калебемне дә ди, шушы гөнаһ пычраклыгыннан арындырсаң ие, чистартсаң ие, ди. Ә кеше әшәкелек кыла икән, берәр бозык гамәл. Проблема нәрсәдә? Йөрәктә. Йөрәгебез сәламәт була икән, ихласлык Аллаһ белән элемтә була икән, безнең тән әгъзалары да дөрес, төзек булачак. Намазларыбыз да хушуклык. Телебездән дә хаклык кына чыгачак. Үзебездә дә гадилек булачак, үзебезне әллә кемгә куймаячакбыз. Шуңа да Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм бит инде әйтте, Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хәдистә нәрсә диде? Вәлә вә инна фил җәсәди мудгатан ди. Адәм баласының тәнендә бер ит кисәге бар ди. Иза салахат салахал җәсәду куллаху ди. Әгәр дә ул сәламәт була икән ди, аның бөтен гамәлләре дә ди, бөтен тәне дә ди сәламәт булачак ди. Һәм карагыз, Вә иза фәсәдәт фәсәдәл җәсәду куллаху, әлә вә һия кальб. Әгәр дә инде шушы ит кисәге ди бозык булса ди, аның гамәлләре дә нәрсә бозык булачак ди. Ә ул ди калеб ди, ягъни йөрәк, күңел. Аңа күрә җәмәгать менә игътибарлы булырга кирәк күңел халәтенә. Намазыбыз кабул буламы, булмыймы? Калебтән тора, йөрәктән. Ихласлык булдымы? Хошуклык булдымы? Нәрсә уйлап укыдың? Нәрсә теләп укыдың шушы намазны? Сәдакабыз кабул буламы, юкмы? Калебтән тора. Шушы сәдаканы ни ният белән бирәсең син? Әҗер савап теләпме Аллаһның җәннәтен? Якини берәр дөньяви мәслихәт беләнме? Коръәндә дә Аллаһ Тәгалә әйтә бит. Сезнең ди кыямәт көне җиткәч ди, малларыгыз да, балаларыгыз да берни файда бирмәс ди. Иллә дә мәгәр нәрсә файда китерер ди? Нәрсә белән сез ди уңышка ирешерсез ди? Ә? Сәламәт калеб белән. Сәламәт калеб нинди? Ихлас. Рия булмаган. Гадилек, тәкәбберлек булмаган. Көнчелек булмаган. Хошуклык белән тулган, Аллаһка тәвәккәл кылган, акчадан өмет итмәгән, Аллаһтан өмет иткән калеб сәламәт санала. Ә бүгенге көндә бездә нәрсә? Бер-беребездән көнләшү, акча өчен дошманлашу, кешене тикшерү, Үзебезнең намаз кабул булдымы, юкмы, анда эш юк, кешенең намазын тикшерәбез без. Үзебезнең динебез дөресме, дөрес түгелме, анда эш юк, кешенең динен тикшерәбез без. Үзебезнең гаиләне тикшерү юк, кешенең гаиләсен, кешенең баласын тикшерәбез без. Ә үзебез, машалла, тәбәракалла, шундый тәкъвалы диндар булып йөрибез. Ә менә бу нәрсә калеб чире. Калеб. Һәм инде өченче өлешендә нәрсә ди? Вә мин нәфсин лә тәшбә ди. Һәм туймаучы нәфестән ди. Монысы шулай ук калебкә кайта инде. Туймаучы нәфес һаман җитми. Аккуратно гына өең бар, машинаң бар, но өең кечкенә булып күренә. Машинаң хәерче булып күренә. Инде 3 миллионлык алдың, юк, җитми, бер-ике ел йөрдең дә инде бу хәерче 5 миллионлык кирәк. Телефоның бар, юк, айфон кирәк, айфон алдың, яңасы чыкты, яңасы кирәк. Әйе. Бер меңлек күлмәк бар, ты чё, биш меңлек анда ниндидер теге брендовый күлмәк. Нәфес туймый, һаман, һаман җитми. Теге Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте бит инде үзенең сахих бер хәдисендә. Адәм баласының нәфесе ди, бер дала алтын бирсәң дә ди, икенчесен сорар ди. Икенчесен бирсәң дә ди, өченчесен сорар ди. Нәфес туймый беркайчан да. Теге кардәшләргә нәсихәт кыласың өчен бөтен нәрсә бар инде упакованный, русча әйтсәк шулай бит. Яхшы гына сәүдәсе бара, ие, һаман җитми, һаман нәрсә әйтәсең. Кардәш, үзең күрәсең бит инде, зәгыйфьләнә башладың, мәчеттә дә бик сирәк күренәсең, дәрестә дә күренмисең. Коръәннән дә ераклаштың, җитәр инде шул булганына шөкер ит тә әйдә. Мәчеткә кил, Коръән укы, дәрескә йөр. Йо-йо, дип, шайтан алдалый, күбрәк эшләсәң, күбрәк изгелек кылалам дип. Һәм күрәбез, ахыр чиктә изгелек кенә кылу түгел, гомумән, диннән бик каты читләшә. Менә бу нәфесне без контрольгә алмыйбыз икән, ягъни калебебез сәламәт булса, нәфесне тотачак әйбәтләп. Әмма белергә кирәк, нәфес беркайчан туймаячак. Бер этажлы икән, икенче этажлысы кирәк була, ике этажлыны алдың, өч этажлысы кирәк була. Китаец алдың икән, китаецтан соң уже немец кирәк була башлый. Әйе. Шул ук немец алдың икән, Мерседес, BMW да кирәк була башлый. Ягъни нәфес беркайчан туймый. Һәм шуңа да менә шуны туймаучы нәфестән сакласаң иде ди. И җәмәгать, чынлап та Аллаһ сакламаса, Аллаһ шундый шөкер итә торган нәфес бирмәсә, Алла сакласын, хәлебез аяныч. Һәм без нәфесне шулай ук туйсын өчен Аллаһның саклавы кирәк. Аллаһ сакласа гына, Аллаһ ярдәм итсә генә без нәфесне тәртипкә сала алачакбыз. Һәм дүртенче өлешендә нәрсә ди? Ва мин дәгъватин ла юстәҗабу лаһа. Нәрсә ди? Кабул булмаучы догадан мине сакласаң иде. Ягъни сыенам сиңа ди, кабул булмый торган догадан ди. Ягъни дога кылсак, Аллаһ Тәгалә җавап бирә торган догалар гына булсын иде дип без Аллаһтан сорыйбыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә догаларыбызга җавап бирмәсә, бу бик аяныч. Чөнки дога мөселманның коралы. Силахул мөмин шулай бит. Мөминнең коралы ди. Аңа күрә безгә менә Аллаһ субхана ва тааля бит Коръәндә дә мөрәҗәгать итә, аңа сорарга, ялларга. Кайбер кеше уйлый, мин Аллаһ Тәгаләне борчып тормыйм. Мин Аллаһы Тәгаләдән сорамыйм. Аның болай да эш күп, бик важный нәрсәләр белән шундый фәлсәфә кылучылар бар, шулай бит? Юк, җәмәгать. Аллаһ киресенчә сораганны ярата. Сорамасаң, яратмый. Аллаһы Тәгалә бөтен җир шарында миллиардлаган халык һәрберсе бөтен кирәк-ярагын сораса һәм бөтенесенә алар сораганны биреп чыкса, аның байлыгыннан бер нәрсә дә кимемиячәк. Чөнки бае. Аның байлыгыннан бер нәрсә дә кимеми. Күрә Аллаһ Тәгалә үзе әйтә бит. Ул үзе әйткәч, ничек инде без аннан сорамыйбыз? Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, Бакара сүрәсенең 186 аятендә, "Ва иза сәәләкә ибади анни фә инни кариб" ди. Әгәр дә колым миннән сораса ди, мин аңа якын ди. Уҗибу дәгъвата да'i иза даан. Һәм дога кылучының догасына ди җавап бирәм ди. Аллаһ та үзе әйтә, сорый икән ди, мин аңа якын ди. Сораучыга ди, җавап бирәм ди. Һәм шушы аятны ишеткәннән соң ничек инде без әйтә алабыз, мин аңа дога кылмыйм. Мин аңа борчымыйм. Һәм үзен әле дөрес саный, доказывает анда. Сорарга кирәкми ди, борчырга кирәкми ди. Аллаһ үзе әйткәч, ничек инде сорамыйсың? Кеше дә бит үзе әйтә икән, әйдә сора, нәрсә кирәк дип. Димәк бит инде ул риза, ярдәм итә ала, булдыра ала. Нәрсә әйтергә инде галәмнәрнең хуҗасы Аллаһ Тәгалә турында шулай бит. Байлыгыннан бер нәрсә дә кимеми. Әмма догабыз кабул булмаска мөмкин безнең гөнаһларыбыз сәбәпле. Гөнаһ догабызга киртә булып тора, железобетонный преграда. Нишләсәк? Гөнаһ кылса, әшәкелек кылса, харам белән тукланса. Һәм шунда да сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә менә мондый догалардан безне арындырса иде дип. Шуңа күрә менә бу бик мөһим дога, бик актуаль бүгенге көндә. Нишләргә кирәк? Шушы дога белән Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә. Аллаһумма инни әгузу бика мин илмин ла янфа. И Раббым, сыенам, саклау сорыйм файдасыз гыйлемнән. Ва мин кальбин ла яхша. Ягъни гафил, Хошук, хошуклык булмаган йөрәктән, күңелдән. Вә мин нәфси лә тәшбә, туймаусыз нәфестән, ач нәфестән. Шулай бит? Вә мин дәгъвәтин лә юстәҗәбу ләһә. Һәм нәрсә ди? Җавапсыз догадан. Аллаһ Субхана ва Тәгалә барчабызга да тәүфыйк бирсен шушы дога белән Аллаһ Тәгаләдән сорап һәм Аллаһ Субхана ва Тәгалә догаларыбызга җавап биреп, күңелләребезне дә, йөрәкләребезне пакъласын иде, хушуклы кылсын иде, үзенә ихлас мөнәсәбәт кылырга насыйп әйләсен иде. Субханакалла бихамдик, ашһаду илля ант, вә астагфирука ва атубу иләйк.